Исәнмесез ТМВда адымнар тапшыру вакыты студия Сәрия Хабибуллина. Атнаның төп вакыйгалары һәм аларга белгечләр карашы алдагы ярты сәгатьтә. Казан-Мәскәү арасы хәзер күпме барасы? М12 трассасы рекордлары. Күперне тизрәк төзер өчен безнең күперне ике ярыннан да кара-каршы төзик башладык без. Яшьләр эшкә заводка түгел, интернетка бара. Ни өчен белгечләр кадрлар кытлыгыннан роботлар гына коткарачак дип саный? Кайбер яшьләр җиңелрәк юлларын сайлый һәм заводларда эшлиселәре килми аларның. Зәңгәркүл язмышы: югалтырбызмы, яңартырбызмы? Үлән белән үсеп, сайгайып, мәйданнары кимеп, юкка чыгарга мөмкин. Милләтен кем дип сорасалар, татар димен. Ел татарлары һәм аларның халкы өчен хезмәтләре. Илһам абыйлар, Әлфия апалар калдырган байлыкны без инде яшь буын артыста шулай онытмыйча, аның кадерен белеп, киләсе буынга да җиткергә тиеш без дигән максатыбыз бар. Бүгенге тапшыруны нидән башларга дип уйланганда шундый фикер килде. Безнең буын тарихи чорда яши бит. Пандемия шаһиты булдык. Дөньяда геосәясәт дибез инде, тектоник үзгәрешләр бара. Икенче елын СВО дәвам итә. Бу атнада зур вакыйга, халыкара маршрутның бер өлеше булачак. М12 Көнчыгыш трассасы тулысынча ачылды. Әле кайчан ялан кыр, урман елгалар ярып, шундый кулачлы проектны тормышка ашыруларын күрер идек. Идел аша яңа күпер салдылар. 810 чакрымлы трассада ул күперләр бихисап. Соңгы тапкыр бездә Камаша күпер салган иделәр. Аның да икенче өлеше гаять озакка сузылды. Монда 3 ел дигәндә дистәләгән күпер белән трасса кулланылышка кертелде. Без бу вакыйганы күреп кенә калмадык, без юлдан файдаланырбыз дип тәэмитләник. Илдар Сафиуллин рекордлы вакыт эчендә төзелгән юл тарихын өйрәнә башлагач, анда рекордларның бер дистә булуын ачыклады. М12 трассасының Татарстандагы өлеше 142 километр. Ул республиканың 5 районы аша үтә. Менә иң беренчеләрдән булып бу юлны хәзер без дә сынап карыйбыз. Күргәнебезчә, ике яклап менә шундый яп-якты утлар балкый. Бернинди светофорда җәяүләр кичүдә кискен борылышларда юк. Рәхәтләнеп сәгатенә 110 км тизлек белән җилдерәсең. Кыскасы, шундый уңайлы сәфәр өчен монда бөтен мөмкинлекләр каралган. Bir ay tüзисен bir көндә төзегәннәр, bir ел төзисен bir ayda ясап куйганнар. Бу әкият түгел, чын барлык. Сыңар казыкта кагылмаган буш җирдә 810 километрлы юлны 3 елда салдылар. Бу төп рекорд. Чагыштыру өчен 20нче гасырның данлыклы төзелеше Байкал-Амур магистрале 4000 километрдан артык. Аның төп өлеше 12 елдан артык төзелгән. Ул дөньядагы иң зур тимер юл магистральләренең берсе. Легендар БАМны төзүдә 2 миллионнан артык кеше катнашкан. 21нче гасыр М12 трассын салуда бер юлы 30 мең кеше хезмәт куйды. Күперне тизрәк төзер өчен безнең күперне ике ярыннан да кара-каршы төзик башладык без. Мәскәү-Казан арасында трасса төзүчеләр 88 күпер салган, ел сайын 29 объект дигән сүз. Идел аша күпер 3362 метрлы, судан иң биек урыны 50 метр. Чагыштыру өчен 16 катлы йорт биеклегендә. Бу объект илдәге заманча төзелеш технологиясын сынау урыны булып тора. Анда тәүлек буе 1200 кеше эшләде, 200 га якын техника, шул исәптән суда эшләүче 13 флот техникасы җәлеп ителде. 45 мең тонна металл кулланылган. Әйтик, Казандагы Акбарс арена футбол стадионы түбәсендә 12 мең тонна авырлыктагы металл җыелма урнаштырылган. Күпернеке 3 тапкырга артык. Технологиясе тагын да үзенчәлекле. Һәрбер трәкне одновременно төзелде инде, һәм металл конструкциялар бер якта җыелып, капа каршы надышка булды. Тоташтырылды. Күпер салганда тагын бер рекорд куйганнар. Идел яры буенда җирне тигезләү өчен тауны кисәләр. Әйтү генә ансат 1 миллион йөк машинасы балчык күчәргә туры килгән. Юлга салынган асфальтны да мактыйлар. Ул үзгәрүчән һава торышына, суга, авырлыкка чыдам. Игътибар белән карасаң, юлның өслеге кытыршырак булып тора. Бу машина тәгәрмәчләре таеп китмәс өчен кирәк. Юл салучылар әйтүенчә, монда 3 кат асфальт салынган. Төзүчеләр телендә әйтсәк, юл пирогы менә шундай. 29 см калынлыктагы асфальт, вакташ, оста, ком. Для комфортных поездок наших граждан открывающиеся участки должны быть благоустроены, обеспечены современными объектами дорожного сервиса и устойчивой связи. Работы
очень много впереди. Но не сомневаюсь, что все задачи обязательно будут выполнены. Вице-премьер Марат Хоснуллин М12 трассасының тиз арада төзелүен Россиядә моңа кадәр күзәтелмәгән вакыйга дип атады. Мы его построили за 3 года, такого еще в истории нашей страны никогда не было. Без аны 3 елда төзедек. Мондый хәлнең безнең илдә бер кайчан да булганы юк иде. Хәтта халыкара тәҗрибәгә карасаң да, эшнең идеясын алып, объектның документларын рәсми рәвештә теркәү мәсьәләләрен мондый кыска вакыт эчендә башкарылган эшләр юк дәрәҗәсендә. Рөстәм Миннеханов бу атнада руль артына утырып М12-ны сынап карады, трассадагы бөтен хезмәтләрне тикшереп чыкты. Республика рәисенең яңа юлдагы марафонын да рекорд дияргә мөмкиндер. Хис кичерешләрен ул видеоэлемташа Владимир Путинга сөйләде. Лично сам за рулем проехал до Москвы. Слова благодарности, такой дороги я не видел. И, конечно, это другая страна, это вообще другое понимание. Все службы сервиса, 4 службы сервиса посетил, и покушать, и заправиться, и все. Все продумано. Система автоматически снятия денег тоже работает. Все на высшем уровне. Вам поклон, спасибо правительству. Марат Шакирҗанович. Бу Россиядә зур тизлектәге иң узын һәм акыллы трасса. Аны иминлек буенча да илдә әлегә иң ышанычлысы диләр. Мәскәү-Казан арасында берәр хәвеф-хәтәр килеп чыккан очракта 15 минут эчендә махсус хезмәт төркеме килеп җитәчәк. Юлдагы хәрәкәтне камералар күзәтә, ясалма интеллект идарә итә. Транспортным средствам не приходится. Гадәттә машиналар светофорга туктый, кузгалып киткәндә газга баса һәм төтен чыга, тирә-юнь зарарлана. Ә монда транспорт чарасы тукталышсыз бара. Табигатькә йогынтысы зур түгел. Средства в активном движении. Мондый заманча юл төзер алдыннан трасса үтә торган торак пунктларда яшәүчеләр белән очрашып, күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә туры килде. Лаеш районында М12 6 авыл яныннан үтә. Кешеләрнең өметләре акланды, гозерләре исәпкә алып эшләнде ди район башлыгы. Бик күп булды сөйләшүләр, ул җиңеллегенә бармады. Чөнки халык инде бу юл төзүне тискәре кабул итте. Кеше күзеннән караганда моны аңларга мөмкин. Чөнки инде ул монда күпмедер урманнар киселде, күпмедер юллар салынды. Аннары кешеләрдә инде тавыш булырды. Бүгенчегендә аны тискәре йогынты, тискәре караш юк халык күләмендә барыбыз да аңладык. Ул шулай инде зур проект башланганда ахыр вакытта аның каршылыгы була. Юл салучылар исә зур ярышта җиңеп чыккан чемпионнар сыман бүген башкарылган зур хезмәткә бурылып карый. Алар проектны 7 айга алданрак тормышка ашырды. М12 төзегәндә гаиләләрендә балалар туып, алар 3 яшькә җиткән. У меня дочка родилась. Вот. И как бы я ее Марусь назвал, и вот за все это время, произошло такое, знаете, она уже выросла у меня. Басу кырлар һәм урман аша үткән яңа юл, бу гомумән әйткәндә бит инде яңадан буш урында яңадан төзелгән юл. Нәрсәң дөрес эшләмәсәң, күрсәтәләр ничек эшләргә кирәк инде. Бригадалар безнекеләр сплоченныйлар. Ульяновск, монда Нижнекамск, Самара, Тольятти, Казан егетләре дә монда бар. Отдельные слова благодарности инженерам и строителям за качество работы. Но, естественно, это качество должно будет подтвердить себя в ходе эксплуатации. Киләсе елга М12 трассасыннан тәүлегенә 10-12 мең транспорт үтәргә тиеш. Хәрәкәт апрель айында артыр дип фаразлыйлар. Инде хәзер үк Мәскәү яныннан яңа юл буйлап 2000-гә якын машина уза. Алга таба М12-не Екатеринбург һәм Төмәнгә кадәр җиткергә планлаштыралар. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Менә хәзер күрсәтәчәк репортажны әзерләгәндә мин үземнең Төркиягә сәфәремне искә төшердем. Анда Памуккале дигән үзенчәлекле табигый комплекс бар. Ап-ак таулардан минераль су агып төшеп, карап туймаслык күренеш хасил итә. Менә шушы кәсә кебек бассейннарның элек барысы да зәңгәр су белән тулган була. Әмма без килгәндә аларның күбесе буш иде инде. Дөнья могҗизасына тиңләрлек бу урын гүзәллеге белән бик күп туристларны җәлеп итә. Ел саен 2 миллионнан артык кеше килә. Ә без беләбез, турист ул утырып та, басып та, кыйнып та карый. Менә шушы популярлыгы һәм аның тирәсендә алып барылган башка эшләр Памуккалены корбан итә дә инде. Хәзер аны саклап калу өчен даими рәвештә бу тыюлык территориясенә керүне шиклиләр. Без барганда да аның бер өлеше ябык иде. Сүз башым нидә? Без 2023 ел дәвамында Татарстанның чын мәгънәсендә уникаль табигый урыны Зәңгәр күлләре турында борчулы хәбәрләр алдык. Суының төсе уңа, күл сайыга һәм менә декабрьдә өстен өлешчә буз каплады. Ничек инде температурасы гел +4 градус торган су ката ала. Ола икән, бу антропоген, ягъни кешелек йогынтысы булырга мөмкин ди экологлар. Чөнки монда елына 120 мең кеше килә, Памуккаленең 20% кадәр. Һәм бу бик зур сан. Күл кабатланмый торган табигать хәзинәсе. Аны ничек яңа буынга калдырырга? Без аңлыйбыз, монда вакытлыча кодгый шикләүләрсез булмый. Зәңгәр күлнең популярлыгы һәм шушы популярлыкның тискәре ягы турында Рания Абдрахманова.
Наил Хамматшин тәҗрибәле морж. Соңгы елларда дуслары белән Зәңгәр күлгә кыйнырга еш килә. Аның кебекләр монда аз түгел. Башлаган җәйдән төннә киләсең, машина фарларын кабызасың, рәхәтләнеп кирип чыгасың. Көне буе битендә бүгенге көндә безнең эшләрдә, стресс бик күп бит инде. Вот, алай килдең, кирип чыктың, как будто ана ибәрә кебек. Ел ярым. Күптәнге кеше түгел мин монда. То есть, вот как бы файдасы бар. Маңкаланмыйча, рәхәтләнеп, тазалык, саулык йөрисең. Зәңгәр күлләрдәге суларга кышын Татарстанда алмаш юк. Калган елга күлләр катканда монда су ел әйләнәсе 3-4 градус җылы тора. Әмма сайлар мөмкинлек булса да Зәңгәр күлгә килер идек ди кыйнучылар. Күл янында урнаштырылган стендларда шул хакта язылган. Су составында минераллар күп, ләме дәвалау үзлегенә ия, водород исе килә. Яз көнне бит инде моны әзрәк сулар белән бутала да, ул Зәңгәр төсен әзрәк югата инде. Моны хәзер дә елытты кышыбыз, шуңа күрә анда сулар белән буталып, ул шулайдыр дип уйлыйм инде мин. Статистика күрсәткәнчә, Зәңгәр күлләргә килүчеләр саны җәен 5000-гә җитә. Ел дәвамында 120 000 кеше килә. Димәк, урын чыннан да популяр. Әмма популярлыгы белән бергә аңа тискәре йогынты да арта дип белгечләр. Әйтик, бу атнада 40 ел күрелмәгән хәл. Күл өсте боз белән капланды. Соңгы атналарында бик зур салкыннар да булды. Күл үзе бик сай күл, аның жар тирәләре була да туңайды. Башка елларында, әмма булай зур мәйданда туңган җигедә су алышын кимүе сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Геологик сәбәпләр дә, карст күлләренең андай җир асты туклануы кимүе. Гадәти хәл менә безнең Морской глаз күлендә шундый хәл булды, су китеп. Бәлкем быел ел кыры булып су асты җир асты сулары запаслары да бераз әзрәк җыелгандыр. Любой человек, он моется каждый день шампунем. Киләләр, кыйналар, шампунь, сабын белән юыналар. Әлеге матдәләр суга эләгә. Үзгәрешләр буласын көттә тор инде. Галимнәр су стресс кичерә дип саныйм. Урыны белән яр буйлары көрәнтескә кергән, анда хәзер көн күреш калдыкларын күрергә мөмкин. Кабатланмас Зәңгәр төсе дә сорылана башлаган. Үсемлекләр тишелеп чыккан. Су составында азот, фосфор һәм кеше тәнендә сабыннан калган башка зарарлы химик матдәләр күләме арткан. Әгәр дә су алышыны кимесә, күл, сай күлләр, анларның упкыннары гына тирән. Алар әлбәттә инде үлән белән үсеп, сайгайып, мәйданнары кимеп, юкка чыгарга мөмкин. Зәңгәр күлләр комплексы дәүләтнең табигать заказнигы булып санала. 3 күлдән гыйбарәт. Зур Зәңгәр күл, Кече Зәңгәр күл һәм Агынты күл. Алар 200 ел элек барлыкка килгән. 2000 гектар мәйданны билиләр. Зәңгәр күлләрне 94 һәм 2013 елларда тәртипкә китерәләр. Яр буен ныгытып, агачлар утыртыла. Комплексның зур өлеше урман территориясендә урнашкан. Шуңа антропоген йогынты урманга да ясала. Зәңгәр күлләр территориясендә рекреацион басым шактый югары һәм ел сайын арта бара. Министрлык оешмалары тарафыннан чыгарыла торган чүп-чар күләменең артуы буенча да шулай фикер йөртә алабыз. Әлбәттә, югары рекреацион йөкләнеш туфракка йогынты ясый, урман җире тыгызлана, ул мүкләргә, үләннәргә һәм агач куакларга да тәэсир итә. Шуларны исәпкә алып, әлбәттә, Зәңгәр күлләр экосистемасын торгызу мөһим. Казаннан ерак булмаган Зәңгәр күлләр туристларны табигатының искиткеч матурлыгы, суының зәңгәрлеге һәм үтә күренмәлелеге белән җәлеп итә. Әмма буларның барысында шушындый хәлдә саклар өчен антропоген йогынтыны киметергә кирәк дип белгечләр. Иң беренче урында кеше йогынтысын әзәйтергә, андагы ял итүләрне якын тирәдә су җыелган мәйданда кешенең хуҗалык эшләрен чикләргә һәм инде ул проблемаларны тирәнрәк өйрәнергә кирәк. Проблеманы өйрәнү хәзер дәүләт дәрәҗәсендә контрольдә булачак. Быел Татарстан рәисе монда килгәч, күлләрнең үзгәрешен күрде һәм аларны саклау өчен чаралар күрергә кушты. Без науки, без специалистов Экологиядә фәнсез, галимнәрсез карарлар кабул итү бик авыр. Рәис күрсәтмәсеннән соң экология министрлыгы галимнәр белән берлектә Зәңгәр күлләрне өйрәнәчәк. Анда иң азы күпме кеше кыйнала, иң күбе ничә кешегә суга керергә ярый. Суның сыйфаты ничек үзгәрә? Күлләрдә антропоген йогынты ничек ясала? Фәнни яктан тикшерү шуны ачыклаячак. Киләсе елда моның белән Татарстан Фәннәр академиясе галимнәре шөгыльләнәчәк. Эшлиләр Зәңгәр күлләр ул бер генә шундый бер проект, андый проектлар бик күп безнең. Археолог институты
аны эшләшәк. Шул рәвешле галимнәр ярдәме белән Казанның Аккыш күлен яңарткан иделәр. 34 күрсәткеч буенча күл үзеннән-үзе сауыктан. Хәзер анда кабат ял итәргә ярый. Юкка чыгу куркынычы янаган күлләрне коткару тәҗрибәсе дөньяда да бар. Әйтик, Швейцария һәм Франция чикләрендә урнашкан Лиман күлендә эвтрофикация башланган булган, ягъни фосфор күләме арта. Әмма чис тарту корылмалары төзү, якын тирәдә составында фосфат булган матдәләр куллануны чикләү нәтиҗә бирә. Рания Абдрахманова, Рүзәл Шәрипов, Данил Филатов, Игорь Романов, Адымнар. Быел Россия төбәкләрендә маркетплейслар, ягъни интернет кибет аша сатып алучылар саны Мәскәү белән Санкт-Петербургтагы сатып алучылар саныннан артып киткән. Бу онлайн сәүдәнең популярлыгы артуын күрсәтә. Быел Татарстанда гына 5000 эшмәкәр беренче тапкыр маркетплейсларга чыккан. Бу узган елгыдан 24%-ка артык һәм ел рекорды. Озон, Валберес, Яндекс маркетлар 2 елда 8000-га якын эш урыны булдырды. Ноябрьдә Яшел Үзән икътисади зонасында Озонның икенче зур склады ачылды. Ул инде 2000 кешене эшли итте. Киләсе ел башында 3нче комплексны кулланылышка тапшырырга ниятлиләр. Мәктәп, почта, икмәк комбинатлары, заводларда эшләргә кеше җитми дигәндә, аларны өлешчә сәүдәнең шушы яңа формасы җәлеп итүен аңлыйбыз. Замана күренеше, хезмәт базарындагы хәлне ничек үзгәртә? Булай дәвам итсә, предприятиедә инженерлар калырмы? Бу хакта Рүзәл Шәрипов, КФУ доценты Ринат Әхмәтшин белән әңгәмә корды. Ринат Максудович, ни өчен бүген югары уку йортын тәмамлаган егет-кызлар күбесенчә завод, предприятиеләр түгел, әнәк менә маркетплейсларны сайлый? Бүгенге көндә яшь буын шәхси үсешенә һәм үзенең комфорт эшенә, шәхси тормыш балансына күбрәк игътибар итәләр һәм маркетплейслар шундый мөмкинлек бирәләр. Яшьләрнең күп сораулары бар. Мәсәлән, хезмәт хакы, социаль сораулары. Һәр заманның үз чумасы була диләр. Гомумән хәзер бит инде без икътисадта кадрлар кытлыгының иң кискен дәрәҗәсенә җиткәнен күрәбез. Гомумән без моңа ничек килеп җиттек һәм моның сәбәпләре нәрсәдә? Җиңел генә җавап бу сорауга юк. Комплекс дигәндәй, беренче яктан мәгариф системасын тәмамлаган кешеләрнең компетенциялары, осталыклары арасында аерма бар бүгенге көндә. Технология һәм цифрлык икътисад үсеше белән эш урыннарында таләпләре үзгәрә. Заводта эшләү престиж түгел бүгенге көндә. Яшьләр уңайлы һәм заманча эш көтәләр бүгенге көндә. Яшь белгечләрнең идеяларын һәм проектларын якларга кирәк. 80, 100, 150 мең акча тәкъдим итүче предприятиеләр дә бар бит инде. Ни өчен соң хәзер акча төп кызыксындыру чарасы булып тормый? Кайбер яшьләр җиңелрәк юлларын сайлый һәм заводларда эшлиселәре килми аларның. Эшмәкәрлек белән һәм популяр өлкәләр белән финанс, IT, информацион технологиялар, блогер ягын карый. Яшьләрнең куркулары бар. Эштән куырлар дип, әти-әниләре, дуслары аңламас дип уйлый һәм бүтән эшкә күчәләр. Һәм бүгенге көндә кешенең профессиясе буенча аңа бәя бирәләр. Киләчәктә дә шулай дәвам итсә, без 10 елдан нинди нәтиҗәләр күрә алачакбыз? Киләчәктә позитив һәм негатив үзгәрешләр булачак. Бер яктан карасаң, автоматик, робот эшләре алга киләчәк. Кеше заводка бармаса, күп предприятиеләр шундый юнәлешкә инвестицияләрне кертәчәк. Ринат Максудович, кызыклы фикерләрегез өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юмырлы караш Кодак сәхифәсендә сүз Данил Сафаровка. Исәнмесез. Төркиянең Үзәк банкы башлыгы әти-әнисе фатирына яшәргә күчкән. Чөнки Төркиядә фатир яллау бәяләре соңгы вакыт бик каты арткан ди. Ә хәзер үзегезне әлеге ханымның әти-әнисе урынына куеп карагыз. Кызлары мәктәпне тамамлап, туган нигездән зур үрләр яуларга чыгып китә. Илнең Үзәк банкы башлыгы дәрәҗәсенә менә һәм әти-әни фатир снимать итәргә акчам бетте дип кире әйләнеп кайта. Можно я у тебя поживу? Чего? Временно. Фатир бәяләре үзебездә дә Аллага шөкер. Квадрат метр бәясе әкияттәге Салтан малае сыман көнләп түгел, сәгатьләп үсә. Төп ставканы 16%-ка кадәр күтәргәч, ипотеканың да, фатир яллауның да бәясе тагын да артачак дигән сүз. Эльвира Набиуллина өчен борчылам. Төркиядәге коллегасы хәлендә калмас микән? Яшәр җире бар микән? Машина дизайннары тормышыбызның көзгесе. Тормышта кырыслык, дурфалык, брутальлек модада. Машиналарның да шушындый кыяфәтлесе иң кыйммәтле, иң затлы һәм иң кәттә.
Әмнә игелекле, ягымлы, дустана карашлы машиналар иң арзанлы һәм хәчтүрүш санала. Бу атнада халыкка Россиядә җитештерелгән электромобильне тәкъдим иттеләр. Импорт алыштыру дигәннәре шушы микән? Әлеге автомобильне күрүдән бигрәк мин аның дизайнерын күрәсе килә. Нинди кызыклы кеше икән ул шундый. Фараларыннан күренгәнчә, әлеге машина бу дөньяга ник килгәненә үзе үк шакката бугай. Яңа ел көтәбез. Декабрьдә проблемалар шул ук инде ул. Әмма бөтен җирдә гирлянда яна. Менә Мәскәү өлкәсе. Уважаемые знатоки, игътибар сорау. Бу шыршыны ник мәйданның кыл уртасына куймаганнар? Интернет халкы бу сорау белән берничә көн баш ватты. Табышмакны шиша алмадылар. Баксаң, җавап бик гади икән. Шыршыны куйган көнне мәйданны кар каплаган булган. Чиләбе өлкәсендә үзәк мәйданга куясы шыршыны бер пенсионер апаның бакчасыннан кисеп алып киткәннәр. Урманга барырга ераксынганнар күрәсең. Елка стояла здесь с 1 сентября 1982 года. Сажал ее мой муж со своим отцом. Это была память наша. Нәкъ шундый ук хәл Түбән Новгород өлкәсендә кабатлана. 80 яшьлек әбекәйнең 60 ел карап үстергән шыршысын урлаганнар. Еще толкал меня. Я ему только дотронься, бабка рассыпется, отвечать будешь. Бу гамәлне башкарган кеше гауга чыккач эшеннән куыла. Ә җирле хакимне 100 000 сум премиясыз калдыралар. Менә премиясе күп микәнен дә белдек. Тик мин шунысын аңламыйм. Нәрсә соң бу? Берәр флешмобмы? Әбиләрнең шыршыларын урлап үзәк мәйданга кую. Только дотронься, бабка рассыпется, отвечать будешь. Ел тәмамлана. Декабрь йомгак ясаучыры. Соңгы атналарда нәтиҗә чыгару белән бәйле вакыйгалар күп булды һәм булачак. Безне исә быелның өр-яңа проекты җәлеп итте. Ул бар татар дөньясын кулачлый һәм татарлыкны саклауга үз өлешен керткән шәхесләрне ачыклый. Беренче тапкыр Миллиард татар порталы ел татары рейтингын төзүдә. Шул рәвешле 2023 елда милли мәнфәгатьләрне төрле форматларда кайгырткан милләттәшләребезне җәмәгатьчелеккә күрсәтте. Проект яңа һәм ул һичшиксез озын гомерле булырга тиеш. Бүләкләү тантанасы да Тарих институты бүлмәсеннән зуррак, пирамида, Камал театры кебек дәрәҗәлерәк залларга күчәр дигән хыял барлыкка килде. Ни өчен? Чөнки безнең җәмгыятьтә милләт язмышы белән яшәгән, халкының моң-зарын, уңыш казанышларын үзенеке итеп кабул иткән шәхесләр бар. Аларның кайберләре күпчелеккә билгеле дә түгелдер. Әйтик, фәнни хезмәт белән шөгыльләнә. Әмма аларны барларга, күрсәтергә, танытырга кирәк. Быел кемнәр ел татары булды? Алия Хәйретдинова кайберләре белән шәхсән аралашты, кайберләренең милләт өчен хезмәтләрен барлады. Тиңләдем мин сине иң җылы яңгырга, тиңләдем кояшка шаттымна. Ришат Төхватуллин белән Алия Карачурина башкаруындагы «Тиңләдем мин сине» җыры быел хитка әйләнде. Аны хәтта татар туйларының гимны дип атый башладылар. Миллиард татар сайты үткәргән Ел татарлары проектында җыр иң күп тавыш җыеп беренчелекне яулады. Татар сәнгатен әлбәттә үстерәсе килә, аны күбрәк бөтен илгә таратасы килә, безнең татар милләтен. Менә элек бит телевидение, радио көчле булмаган вакытында телебезне икәй бер саклап калган дин һәм җырмың. Моң дип әйтик. Менә Илһам абыйлар, Әлфия апалар калдырган байлыкны без инде яшь буын артистлар шулай онытмыйча, аның кадерен белеп, киләсе буынга да җиткергә тиеш без дигән максатыбыз бар. Татар мәдәниятне саклап каласы килә бит инде. Ниндидер эз калдырасы килә. Шәхесләребезнең җырларын да истә калдырып, аларны җырлыйсы килә, яшәртәсе килә. Ел татары проекты бөтен дөнья татарлары өчен. Беренче эш итеп Миллиард татар басмасы белгечләре милли үзаңны үстерүгә зур өлеш керткән шәхесләрне сайлап ала. Аннары алар өчен социаль шелтәрләрдә тавыш бирү башлана. Шул рәвешле онлайн форматта 128 меңнән артык кеше катнашкан. Нәтиҗәдә 35 номинациядә 35 җиңүче билгеләнде. Менә минем үземдә тышкан нурдай ут калдымы? Горурлык калдымы? Илем калдымы? Калды дип саныйм. Һәм калырга да тиеш. Чөнки минем йөрәгемдә менә бу конституциям бар. Илшат Әминов депутат, Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры татарның үзаңын яклап даими ясаган чыгышлары өчен рейтингка кертелгән һәм ул топ 10лыктагы җиңүчеләр исемлегендә. Ул берничә тапкыр татар телен халкыбызның республиканың мәнфәгатен яклап Дәүләт Советы трибунасыннан 7 дней тапшыруында чыгыш ясады. Менә ул чыгышлардан үзекләр. Пренебрежение к российской конституции, где все черным по белому написано в самой первой строке: «Мы многонациональный народ Российской Федерации». Исламизация купюр,
Дехристианизация күпер әлленәсе. Бу нәрсә инде бу бит инде милләт эше, бу бит милләт турында сүз бара. Шуңа күрә аны инде акырын, ашыкмыйча, беркемне дә рәнҗетмичә эшләргә кирәк. Ел татары исеменә тарих фәннәре докторы Лилия Габдрафикова лаек булды. Ул 19-20 гасырларда татарның көн күрешен өйрәнә. Журналист Гөлназ Бәдретдинова Пешән базары фестиваленә нигез салучыларның берсе. Быел әлеге проект 10 еллыгын билгеләп үтте. Тарих институтының фәнни хезмәткәре Динә Гатина Шафикова татар милли киемнәрен өйрәнә. Алар турында лекцияләр укый. Телевидениедә чыгыш ясап, өстебездәге милли костюмнарның чыннан да миллиме икәнлеген күрсәтә. Более ранние времена одежда говорила языком. Тарихка күз салсак, элек киемнең дә үз теле булган. Кияүгә чыккан ханым әллә туташмы икән, аерым бер элементтан да белеп була иде. 21 гасырда бу тел юкка чыкты, яше карты бер төрле киенә. Ләкин миллилек кертәсебез килеп, без тарихи элементлар кулланабыз икән, бу дөрес булырга тиеш. Кайбер дизайнерлар олы апаларга, кичкенә кызларга хас калфаклар кигертеп куя. Без моңа күз йомабыз икән, киләчәктә кичкенә хаталар зурга әйләнергә мөмкин. Но если мы не будем знать, то мы будем и дальше совершать какие-то ошибки. Тарихчы Инҗе Дусаева Татарстанлыларны һәм республика кунакларын милләт үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр белән таныштыра. Иске татар бистәсендә ул уздырган экскурсияләрдә 2 ел дәвамында 2000 ярым кеше катнашкан. Без уйлыйбыз, что шәһәр ул йортлар, урамнар, юк, ул кешеләр. Син урамда барасың, паркны күрәсең һәм белмисең, что аны хатын-кыз ясады. Син күрәсең татар конгрессына һәм белмисең кем анда эшли. Глобализм тегермәнендә дистәләгән халык тартыла, вакланып тузанга кала дигәндә, башкайлар уйга кала. Хезмәттәшебез заман көзгесе тапшыруын алып баручы Илзира Юзаева татар хатын-кызы номинациясендә җиңде. Аның өчен 10 000 кеше тавыш биргән. Заман көзгесенә 2 ел бу проект Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә тормышка ашырыла. Безнең республика районнары гына түгел, иҗат төркеме чит илләргә дә чыгып китә. Бүгенге журналистика ул нидер Хәнәфи журналистикасына әйләнеп бара. Казаннан чыгарга кирәк. Халык белән сөйләшергә кирәк. Халыкның мәнфәгатьләрен, халыкның моңзарын күреп, белергә кирәк. Уфтанма гомерләр яз кебек үтә дип. Татарлар турындагы иң яхшы медиа проект номинациясендә блогер һәм музыкант Раил Арсланов җиңде. Аның каналына 3 миллионнан артык кеше язылган, 10% чит илдән. Алар Казакстан, Германия, Төркия, Америка, Индонезиядән. Раил аларны татар җыры, татар моңы белән таныштыра. Алар өчен татар көйләре ниндидер дәртле, моңлы, барсына да ошый. Күбрәк алар татар телен төрек теленә я казак теленә ошаш дип әйтәләр. Түбән Новгород татары боксчы Дамил Шәрәфетдинов чит ил рингларына да татар көенә, татарча киенеп чыга. Милләтен шулай таныткан өчен ул ел татары булды. Нижегородские татары, они большей части уехали в Москву. Түбән Новгород татарларының бер өлеше Мәскәүгә күченеп китте. Бездә татарлар аз. Шуңа күрә мин менә Казан халкына бераз көнләшеп карыйм. Татар телен белмәсәм дә, татарлыгым турында кычкырып йөрим дисәм дә була. Үз халкы, мәдәниятем, гореф-гадәтләрем турында бөтен дөньяга сөйлисем килә. И очень хочу развивать и пропагандировать наши традиции, культуру. Миллиард татарның бу проекты чын мәгънәсендә милләттәшләребезне җәлеп итте. Тавыш бирүдә 100 меңнән артык кешенең катнашуы әлеге рейтингның халкыбыз өчен кирәклеген күрсәтте. Бу беленмәгән, милләткә хезмәт иткән кешеләрне искә күтәрү, күрсәтү һәм аларга үзенчә ярдәм итәбез. Өмет итәбез, что менә шул игълан ителгән геройлардан, җиңүчеләрдән, башка кешеләрдән үзенә алып кушылыр милләт хезмәтенә. Күбесе номинант булуларын белми дә калган. Без бу эшләрне танылу өчен түгел, файдасы булсын дип эшлибез диләр. Әлеге форматның дәвамлы булачагында шик юк. Алия Харидинова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашып, 2023 елга йомгак ясарбыз. Исән сау булыгыз.